Үзенең әлегә кечкенә генә булса да 7 яшьлек матур бәйрәмен Иске Кулатка егете Рашитов Илнар Рамил улы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән әнисе Гөлсирә, әтисе Рамил, абысы Элдар, апалары, әбиләре, бабалары һәм бар туганнары да ихластан котлыйлар. Яраткан улыбыз, аныгым һәм энебез Рамил. Бүген сине күркәм, әле бәләкәй булса да 7 яшьлек матур туган көнең белән котлыйбыз. Әкрен генә дәү егет булып җитешәсең. Бөтен яктан да синең тырышлыгың күренеп тора. Без әти-әниеңә ярдәмче, абыең өчен яраткан эне, ә инде әби бабаларыңа газиз анык табылып торасың. Кадерлебез, бүгенге бәйрәмеңдә иң мөһиме синең бар хыялларыңның чынга ашуын телибез. Һәр вакыт гел яктылыкка омтыл. Бел, бу дөнья катлаулы булса да, аның матур яклары бик күп. Бүген безнең улыбызның матур гомер бәйрәме. Аңа диеп җыеп куйдык матур теләк бәйләме. Бу бәйләмдә чын күңелдән төрдек бәхет, шатлыгын, я бер Аллам, бирче истәп улыбызга саулыгын. Балабызны ак биләүгә тугачтан тергән идек. Безнең бәхеткә туган бу алтыныбыз дигән идек. Бүген дә син безнең өчен бары сабый баладыр. Дөрес, гомерләр әкренләп үтеп китеп барадыр. Шуңа күрә һәр бер көннән яшә син ямен табып, һәр минуттан гомереңнең ләззәтен генә алып. Дус-ишләрең бик күп синең, уртак сүзне табасың. Бар әйберне бик тиз итеп улым аңлап аласың. Сыкланабыз да без сиңа, күзләр тимәсен дибез. Синең өчен матур җырны яңгыратырга индибез. Рамил, бар якыннарың да сине чын күңелдән ярата. Матур бәйрәмеңдә бар хыялларың чынга ашсын. Бәйрәмеңне онытылмаслык итеп үткәр, ә инде әти-әниең исәнлектә, саулыкта сине үстереп, олы тормыш юлына чыгарсыннар иде. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем, улым гынам, улыкаем, улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың, мин ышанам сиңа. Бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың, мин ышанам сиңа, улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара, үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара.
ишет зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай. Син дип дибәр, син дип